Хәерле көн, Татарстан. Саулармысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Яңа көнгә изге ният белән туры эфирда тапшыруыбызны башлыйбыз. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме. Барчагызга уңышлы көннәр, бары сөенечле хәбәрләр теләп калабыз. Бүген 7 октябрь, чәршәмбе. Моннан нәкъ 80 ел элек бу якты дөньяга гаҗәеп сәләтле бала туа. Сәхнә өчен генә яратылган тышкы кыяфәт, табигать биргән киң тавыш диапазоны, ихтыяр көче һәм зур тырышлык аны РСФСРның атказанган Татарстан Республикасының халык артисты иде. 70-80 елларның якты йолдызы булып кабынган, танылган опера җырчысы Рәхилә Хәйдәр кызы Мифтаховага бүген 80 яшь тулган булыр иде. Белые волны, вы играете лучами зари и отдаете любовь своим вольным ветрам, а мне все еще не дают покоя черные глаза. Бір 1962 елның декабрендә музыка училищесының 4-нче курс студенты Рәхилә Мифтахованы Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрына стажер итеп алалар. 1968 елдан башлап консерваторияны тәмамлаган җырчының репертуарында берсе артыннан берсе яңа партиялар барлыкка килә. Риголеттада Джильда, Фауста Маргарита, Аидада Аида, Патша кәләшендә Марфа, Пиковая дамада Лиза, Евгения Онегинда Татьяна, Алтынчәчтә Каракаш, Җәлилдә шагыйрь хатыны. Ихтыяр көче, операга булган шиксез мәхәббәт, табигый сәләт җырчыга зур уңышлар алып килә. 30 ел театрда эшләү дәверендә Рәхилә Мифтахова 52 партия башкара. Ул тудырган хатын-кыз образлары тамашачы күңеленә үтеп керә. Чиста күңелле Татьяна, үзен корбан итәргә әзер торучы Лиза һәм башкалар. Язмыш сынауларына бирешмәүче Марфа аның үзенең халәтенә бик тә туры килгән. Иң авыр вакытларда да ул тормышка елмаеп караган. 1971 елда Рәхилә Мифтахова музыка училищесында дәресләр бирә башлый. 1985 елдан алып Рәхилә Мифтахова Казандагы Мәдәният һәм сәнгать институты педагогы. Ул биргән ныклы белем, киңәшләр бик күп студентларга канат куя. Шөкер, арабызда Рәхилә Мифтахованың лаеклы дәвамчылары бар.
Хөрмәтле телевизор караучылар, Туры эфир студиясының бүгенге кунагы Рахилә Мифтахованың укучысы, Татарстанның халык артисты Римма Ибрахимова. Римма ханым, исәннәрмесез? Исәнмез. Бүгенге тапшыруыбызда без күңел түрендәге иң якты хатирәләрне барларбыз. Сөйләп китегезче. Рахилә остазыгыз Рахилә Мифтахова белән беренче очрашу сезнең күңелегездә нинди тәэсир калдырды? Рахил Хайдаровна белән мин таныш булай, аның арияларын эшләгән җырларын бөтенсен тыңлап үскән кеше. Шуңа күрә мин училищега кергәч, Рахил Хайдаровна минем укытучым булу миңа бик рәхәт, бик әйбәт булды, миңа бик ошады. Шуңа күрә ничек булсын инде. Шуннан да андый укытучың булу өчен шатланасың, рәхәтләнеп укыйсың, тырышасың. Рахил Хайдаровнан соң бит ул укучыларга үзенең бөтен җанын, тәнен биреп эшли торган кеше. Нәкъ теге опер театрында эшләгән шикелле, бөтен рольләрен җаны, тәне белән эшләп, тартып, бөтенсен халыкка җиткерә торган кеше. Шуңа күрә ул укытуда да нәкъ шушылай. Аның бөтен укучылары хәзерге вакытта сәхнәдә дип уйлыйм мин. Инде сәхнәдә булмаганнар, ниндидер икенче юлга киткәннәр, анда да үзләрен югалтмаганнардыр. Шуңа күрә минем тормышымда, сәнгать тормышымда Рахил Хайдаровна бик зур роль уйнаган кеше. Шулай да менә беренче очрашуыгыз сезнең, әйме? Менә сез укучы, ул остаз, ничек килеп керде ул? Менә беренче чиратта нәрсәгә игътибар иттегез? Беренче чиратта мин аның гел кызыгып яшидем, аның матурлыгына, аның киене алу осталыгына, аның үзен тотышына, аның чын хатын-кыз, чын үзен менә рәхәтләнеп, халык алдына чыгып, үзен күрсәтә ала торган хатын-кыз. Аның бөтен рольләре дә, бөтен эшләгән эшләре дә менә шуны күрсәтеп тора. Шуннан да аның һәм менә аннан үрнәк алып, без үзебезгә бик күп әйбер ала идек. Чөнки аңа карап торуда инде ниндидер бер син менә булар, хатын-кыз менә булай булырга тиеш, хатын-кыз менә булай эшләргә тиеш дигән шундый уятадыр, шундый уй кешедә. Ә ничектер барыбер менә остазыңа охшарга тырышу бар идеме сездә? Менә шул ук әйтеп киттегез сез, әйме, аның матурлыгына соклана идем, киемнәренә соклана идем дип. Билгеле инде остазга ошарга тырышу, аның менә җырлау осталыгына да ошарга тырышасың бит әле. Ул менә гел өйрәткәндә бирә иде, булай училищеның үзенең бит аның программасы бар. Анда арияларында җырларга кирәк, анда халык җырларында җырларга кирәк, анда классик әсәрләрендә башкарга кирәк. Шуңа күрә ул менә бөтенесен биреп, бөтенсен дөрес итеп менә булай эшләргә кирәк, менә булай җырларга кирәк. Ул нотаны алырга да өйрәнәсе бар бит әле, анда биек ноталарында. Шуңа күрә менә бөтенсен Рахил Хайдаровна бик нечкәләп өйрәтеп, бик күп биргән кеше. Педагог буларак нинди сыйфатлар хас иде аңа? Таләпчән идеме ул? Бик таләпчән иде, чөнки таләпчән булмасаң, укучыларны, менә бит күп укучылар, мин үзем элек хәзер инде эшләгән кеше буларак белеп торам, каядыр кереп, училищега кереп, тынычланып, 1-2 ел алалар, теге йөрергә мөмкиннәр үзләренең кергәннәренә шатланып, нидеп. Шуңа күрә Рахил Хайдаровна алай түгел. Рахил Хайдаровна менә булай итеп тота иде укучыларны. Әгәр әзерлексез килсәң, ачуланып, гел ачуландырып торасы килми бит. Шуннан соң әзерләнеп тә киләсең, аның әйткәннәрен дә тыңлыйсың, башыңа да салып куясың. Менә шундый бик таләпчән укучы иде ул. Һәм бөтен укучыларны да чакыра иде менә опер театрына, үзенең спектакльләренә. Менә без анда аның спектакльләрен тыңлап, аны күреп, сәхнәдә кеше ничек үзен тотарга тиеш, ничек менә тавыш яңгыратырга тиеш, ничек әле бит аны менә булай тоттың да җырладың гына түгел, анда җырлау дәверендә ниндидер образ создавать итеп, образны күрсәтеп, шулай төшәргә кирәк бит әле. Бик дөрес. Менә аның бөтенсен Рахил Хайдаровна бик оста өйрәтәдер. Рахилә Мифтахованың кабатланмас тавышы, аның башкаруындагы җырлар безнең телевидениеның алтын фондын тәшкил итә. Әйдәгез әле шушы мизгелләрдә бер видео үзеккә тукталып Бик рәхәтләнеп.
Рима ханым, әүзігізге Рахилә Мифтахова башқаруында нинди ария бигрәк тә ошый? Бүтінсі де ошый. Шулай ойнап алғанда бардыр бит инде. Сәруар ошый башмағымнан бик рәхәтләнеп менә татар оперларында тыңларға бигрәк тә яратып барасың бит инде. Үзеңнең ничектер туган тел. Барысы да ошый. Менә әле тыңлап отырдым, бик рәхәтләнеп, шу кадәр осталарына тагын бер тапкырсың сокланып. Мине укыттырга да бит Рәхил Хайдаровна чакырды. Мин 98 елны Рәхил Хайдаровна Идел Рима килеп укытырга, институт культурада укыта иде инде ул вакытта. Институт культурага килеп мин укыта башладым шунда. Укыту ул теге сәхнәгә чыгып җырлау гына түгел бит. Анда үзеңнең белгәнеңне балаларга тапшыра да белергә кирәк, өйрәтә дә белергә кирәк. Шуңа күрә менә бу эштә дә Рәхил Хайдаровна миңа башлап алып өйрәткән кеше. Чөнки теге нәрсәдән алырга белмисең, теге җырлап кына йөрү бит ул, җырлап йөрү, менә укыту бөтен икенчерәк. Шуңа күрә менә ул эштә дә ул миңа бик нык булышты. Һәм бөтен институтта укыткан минем укучыларымны да карап, башка вакытта ничегрәк мин укытам, аларны тикшереп, аларны шулай иттереп торган кеше ул. Бик таләпчәнлеге шунда да күренеп тора. Менә мин аның укучысы, укыта да белергә тиеш. Укытада менә шул яктан да ул шундый әйбәт кеше иде ул. Белүемчә, ул сезнең остазыгыз гына түгел, сез әле тормышта дусларда булгансыз. Бик нык. Без бәхеткә каршы Рәхил Хайдаровна безнең каршы йортта гына яши иде. Ул гел инде Рима, мин монда чәй куйдым, нәрсәдер пешердем, пәрәмәч пешердем, шунысын пешердем дип чакырып, менә шулай кунакка да йөршәдер, рәхәтләнеп, ул үзенең тормыш серләрен сөйлидер, мин үземнең тормыш серләрен дигән шикелле киңәшләр, оннан бу теге сәхнә турында гына түгел, гомумән тормышта ничек икән, менә шундый әйбәт, шундый нечкә күңелле дә кеше иде ул. Бөтен балаларын, менә укыткан балаларын үзенең балалары кебек күреп, олар белән ул бөтенсе белән, минем белән генә түгел, барысы белән дә тормышның ахырына кадәр шулай күрешеп, белешеп яшәде бугай ул. Менә бик кызганыч аның менә шулай кинәт авырып китүе. Авырый башлаганда да ул инде теге поликлиникаларга барып, бөтенсен үзенчә тикшертеп, карап, нитеп, бер нәрсә дә юк, әйбәт диләр, менә килеп шундый хәл булгач, бик кайгылы хәл булды. Бик кызганыч. Бик әлдә менә мин бик кызганыч, әлдә мин менә аны хәтерләп, аны һаман күрәсе килеп, менә шундый итеп яшен. Шулай да әйтегез әле, менә сәхнәдәге Рәхилә Мифтахова белән тормыштагы Рәхилә Мифтахова, алар бер төрле идеме, әллә икесе ике төрле идеме? Олай чагыштырып караганымда юк, икесе ике төрле билгеле сәхнәдә бит син ниндидер роль уйныйсың. Рәхил Хайдаровның тормышта ул бик менә гади, барлык кеше ягымлы, бар йөрәген кешегә бирә торган менә шундый кеше иде. Минем белүемчә. Сәхнәдә инде мин теге сәрвәрне уйныйммы, ул бит бөтенләй икенче, син кешенең характерын күрсәтәсең, син үзеңнең ролеңнең эчендә яшисең, ул билгеле аерыладыр дип уйлыйм. Һәм шунысын әйтеп китегез инде, менә Рәхилә Мифтахова әйтеп калдырган нинди канатлы сүзне сез һәр вакыт еш исегезгә төшерәсез. Еш кына әйтәдер, Рәхил Хайдаровна эшләргә кирәк. Җырлар өчен дә бик күп эшләргә кирәк. Үзеңнең калдырасың килсәң дә эшләргә кирәк. Шуннан да дөрес сүз, менә бу канатлы сүздер дип әйтәм мин аны, чөнки эшләмәсәң, былай гына, мин булды инде, менә монда мендем, тагын менеп үземнән менәм дип алай дип яшәргә ярамый. Гел менә үзеңдә эшләмәсәң булмый. Һәм ул Рәхил Хайдаровнда да гел үзендә эшләп, гел яңарып, гел теге яңа рольләр, яңа җырлар, әле бит җырларның рольләренә түгел, әле ул рәхәтләнеп бөтен классик әсәрләрне башкара иде. Рөстәм Яхинны, Нәҗип Җиһановны бөтенләй миңа да шуны өйрәтте ул. Мин менә аның әйтүе буенча рәхәтләнеп классик әсәрләрдән пластинкада чыгарды. Чыннан да безнең күңелләрдә Рәхилә Мифтахова һәр вакыт менә шундый якты йолдыз булып калыр. Мин шулай гына була күрсен, ул онытылырга тиеш. Онытылырга тиеш түгел, Хөрмәтле тамашачылар, хәзер инде традицион матбугат күзәтү сәхифәсен карап китәргә тәкъдим итәбез. Мәшәкатьле мотор җәйдә узып китте. Инде менә җылы әбиләр чуагы узып бара.
Демәк, укырга вакыт җитте дигән сүз кара күзләрдә. Әйдәгез бергәләп татар матбугатына күз салыйк. Октябрь айында 2 бәйрәм, 2 зур бәйрәм бергә туры килгәнгәдер инде укытучылар көне һәм олылар көне газеталар шушы теманы көнүзәк ясаганнар. Татарстан яшьләр газетасын караганда мин күңелемә тигән язмаларның берсе бәгырьсезлекнең тамыры кайда дигән язма булды. Миләүшә Хәйруллинан үзе дә бәгыре әрнеп, күңеле аша үткәреп язгангадыр инде ул. Картлар йортында 2 карт, берсе гомере буе 38 ел буе төрмәдә утырып, караклыктан кисә караклыгыннан башка нәрсәне күрмәгән, бала үстермәгән, гаилә карамаган кеше һәм икенче якта баласын үстереп, 2 бала үстереп, тәрәхәт күрмичә шушы картлар йортына килеп эләккән 2 картны чагыштыра. Һәм бездән сорый укучылардан, моны бәгырьсезлекләрнең төбе каясың ди. Ни өчен шундый 2 төрле тормышта яшәгән кешенең нәтиҗәсе бер үк төрле булып чыккан ди. Һәм шуңа килешкәндәй, сүз куешкандай Ватан Татарстан газетасы үзенчә җавап бирергә тырышкан. Нәрсәсен ул картлык дип аталган язмада һәр картлар йортында түгел булар, һәр кайсы үзенең тормышының рәхәтлеген сүрәтли. Ләкин һәр кемнең рәхәтлеге дә, һәр кемнең бәхете дә үз кулында дигән шикелле, һәр кемнең үз язмышы да кабатланмас. Монда бер төрле генә җавап була алмый әлбәттә. Һәм моңа җавап биргәндә тагын бер язмага күзем төште Ватан Татарстан газетасындагы. Ул мәктәп баласын дөрес яратырга өйрәник дип атала. Үзе дә гаиләдә бик күп авырлыклар күргән психолог Марсель Сүлтиев безгә балаларны ничек итеп артык яратмаска яки киресенчә саранлык күрсәтмәскә яратуда дигән сорауларга җавап эзли. Кызык язма. Һәм тагын бер күзгә ташланган язма ул да булса Мәдәни җомга газетасында. Баксаң күрсәң, тарих өлкәсендә дә ачышлар бар икән әле бүгенге көндә. Безнең татарның гомергә аткатланып, сугышып йөргән, мал асраудан башканы белмәгән кеше буларак күз алдына китерәләр, һәм китапларда шундый ук сүрәт ясыйлар безнең халык турында. Баксаң күрсәң, Алтын Урда ул игенчелек белән дә шөгыльләнгән икән. Бу зур ачышны Казан дәүләт университеты профессоры ясый, һәм ул үзенең табышларын Саратов өлкәсендәге Багаев авылында казынулар нәтиҗәсендә таба. Баксаң күрсәң, Алтын Урдада да тары үз иккәннәр икән, будай үстергәннәр икән, һәм шунысы кызык, шуннан да безнең халыкта бит тары күз икмәге дигән ашамлык бар, ризык бар. Аннан соңыннан гына бәрәңгә кергәч кенә ул күрәсең тарыны бәрәңге белән алыштырганнардыр. Димәк, Алтын Урда халкы да утрак тормыш белән яшәгән, күченеп кенә җөрмәгән дигән ачыш узакламый дәреслектәргә керәчәк. Менә шундый яңалыклар иде татар матбугатында. Укырга онытмагыз, бергәләп укыйк. Бу тормышта һәрберебез үзенең тарихын яза. Тарихыбыз киләчәк буыннар искә алырлык, якты, матур булсын. Бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.